Укырга өйрәнәбез. Зөбәйдә! Кызым! Кызым! Биттегез. Зөбәйдәне күрмәдегезме? Зөбәйдә! Исәнмесез? Arkadaşım, Zübeyde'yi görmedin mi? Yok, Zübeyde'yi görmedim. Zübeyde'yi görmediniz mi? Haydan. Gafilik, siz de görmediniz mi? Kızım! Zübeydә! Kızım, teki toptum üzgünde, nerse işlep oturasın bunda? Eyde diңгезгә su koyunurga. Әтемнең күңеле әлифба барып. Koya nerse күрсәтәләр анда. Нәрсә, Зөбәйдә диңгезгә ялынды. О! Әмінә мısındı kızım? Диңгез. Әйдә бергә кабатлыйбыз. Диңгез. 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 Кızım, барып син ныграк кызынган. Кызынган. Әйдә бергә кабатлыйбыз. Кызынган. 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 Бу кызым аэропорт. Әйдә бергә кабатлыйбыз. Аэропорт. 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 Киттек. Безнең самолетка утыру башланды. Әминә монсы инде. Очкыч. Бергә кабатлыйбыз әйдә. Очкыч. Очкыч.